Татар халкының бай мирасын өйрәнү, саклау һәм тарату өчен 2019 елда Иман мәдәният мәгърифәт үзәге ачылды. Елдан-ел рухи мәдәни эшчәнлеген камилләштерә барган үзәкнең эш нәтиҗәләре белән хәбәрчебез Мөршидә Җиһан таныштыра. Иман мәдәният мәгърифәт үзәге милли тарих, рухи мәдәни мирасны барлау, татар дин галимнәренең хезмәтләрен бастыру һәм башка шундый игелекле гамәлләре белән танылды. Безгә телебезне саклар өчен мирасыбызны, тарихыбызны белергә кирәк. Ни өчен кайберләр татар телене, туган телгә битарафлык күрсәтәләр? Чөнки алар мирасны белмиләр, тарихыбызны белмиләр. Һәм Иман үзәге яшьләргә, гомумән халыкка бай мирасыбызны җиткерү белән шөгыльләнә. Бүген без милли мәдәниятләр һәм гореф-гадәтләр елы кысаларында эшләнгән эшләрне күрсәтәбез. Үзәк эшчәнлегенә багышланган чара дин һәм дәүләт вәкилләре, галимнәр, Апанай мәдрәсәсе остазлары һәм шәкертләре катнашында узды. Milli гореф-гадәтләребезне, телебезне, динебезне саклау ул безнең яшәү рәвешебез. Без алга таба да дәвам итәргә тиеш. Без бүген инде биредә Апанай мәчетендә сезнең белән чыннан да бу мәчеттә мәдрәсә эшләп килә, мәчет матур гына эшләп килә. Хәзрәтләре бик зур хезмәт куялар. Апанай мәдрәсәсе каршында эшләп килүче Иман мәдәният мәгърифәт үзәге дини китаплар да бастыра, атаклы дин галимнәренә багышланган конференцияләр дә оештыра. Әлбәттә, менә бу гореф-гадәтләребезне саклау мәсьәләсе ул бер генә көнлек эш түгел. Бер генә көнлек эш түгел, ул безнең бөтен гомеребезнең эше. Татарстан Республикасында игълан ителгән Милли мәдәниятләр һәм гореф-гадәтләр елында бик уңышлы озата Иман мәдәният мәгърифәт үзәге. Мәдрәсә 5 яшьтән 13 яшькә кадәрге кыз балалар өчен махсус түгәрәк ачкан. Анда милли гореф-гадәтләрне кул эшләре дәресләре аша сеңдерәләр. Бу магнит мәсәлән безнең барда шундый милли мирасны өйрәнәбез инде. Бу ковровая техника була инде. Монсыгын белән әвәлләп эшлибез. Менә букчалар ясыйбыз. Мәсәлән, открытка ясаганда да без берничә төрле һөнәр өйрәнәбез. Әлеге кытлау нәмә бәйләү, үрү, макраме алымнары кулланып ясалган. Татарстанда үскән үләннәрне киптереп блокнотларны бизиләр. Китап кыстыргычлары да бик күркәм. Үзәк каршында мөнәҗәтләр башкаручы ансамбльдә оешкан. Алар Чабаксар, Ульян өлкәсенең Дмитровград шәһәрләренә барып та чыгыш ясарга өлгергән. Безнең репертуарда шул бер ел эчендә унлап мөнәҗәт һәм борынгы халык көйләре бар. Апанай мәдрәсәсе каршында ханымнар өчен тегү түгәрәге дә бар. Татар халкы электән чиста булган, пөхтә булган, затлы кияргә яраткан. Шулай бит инде бай кешеләр матур итеп анда кыйммәтле әйберләр киселәр, гади кеше менә монда карасәләр. Нинди матур итеп бер мәле күлмәкләр итеп тегеп кия торган булганнар. Җитәкче мөгаллимәләре Гүзәл Шәйдуллина белдерүенчә, хәтта грант алуда да катнашырга җөрьәт итеп сынатмаган уңган ханымнар. Әнә шушындый затлы хәситәләр дә тегә башлаганнар. Элекке вакытларда кечкенә генә кыян куя торган бәләкәй генә капчыклар тегеп куйган булган. Фәүзия Хафизова кичкенәдән чигәргә ярата. Чигүчеләр гаиләсеннән оныткан иде, монда йөри башлагач бик тиз искә төшерделәр ди. Бик рәхәтләнеп менә чигә башладым инде мин. Иң баштагы менә шушы эшем булды инде минем бу. Мин аннан бик теге күңел биреп эшләдем. Үзең эшләгән әйбер кадерле була ул. Ябыштырылган түгел дип сабыйларча самими Фәүзия ханым алъяп кышын әйләндереп күрсәтте. Еллык хисап җыелышы танылган дин галиме, тарихчы, табиб Таҗетдин хәзрәт Ялчыгыл турындагы документаль фильм презентациясе белән тамамланды. Бу фильмда без Таҗетдин хәзрәтнең тормыш юлы, хезмәтләре, мирасы белән таныштырабыз. Мөршидә Җиһан, Ленар Хәбибуллин, Татарстан яңалыклары.